Татар балаларын шын татарча итеп кайда ял иттерергә мөмкин. Әлбәттә, инде милли мәдәниятебезнең бишеге булып саналган борынгы Болгар җирендә. Биредәге мөхит үзе үк татар тарихы белән танышырга, эзләнергә этәреп тора сыман. Милләт лагерен Милләт яшьләр үзәге һәм ярдәм фонды оештыра. Биредә 7 яшьтән алып 16 яшькәчә 60лап бала ял итә һәм белем ала. Күбесе Казан ягыннан, республика районнарыннан да килүчеләр бар. Тагы да күп дуслар табырга, тагын мин бер кашанда лагерьдә булганым юк. Ничек ул, менә беләсем килгән. Уйныйбыз, йоклыйбыз, ашыйбыз, намаз укыйбыз. Дәресләр була безнең, гарәп телләре, төрки телен. Нарыс мәчетләргә йөрибез без. Тагын инде уйныйбыз дуслар белән. Монда Милләт лагерендә төрле фәннәргә укыталар. Без төрекчә өйрәнәбез, гарәпчә өйрәнәбез. Миңа монда бик ошый. Без телләр өйрәнәбез, гарәпчә, төрекчә. Без дуслар белән уйныйбыз. Күргәнегезчә, балаларның тел төбендә уйнау һәм телләр өйрәнү. Бер атналык сменада сабыйлар татар, төрек һәм гарәп телләрен өйрәнә. Тагын Болгардагы һәйкәлләр белән таныша. Рәсем техникасын да үзләштерәләр. Дәресләр бик кызык уза, балалар бик кызыксынган, кызыксынучан. Аларга барысы да яңа төрле. Без монда яңа техника өйрәнәбез. Шуңа балалар белән без инде рәсем генә ясап утырмыйбыз. Баштан безнең задание бар иде. Эскизлар ясау, Болгар җирләрен, күрсәтү тарихка әзрәк кирип, өйрәнеп, шуны сурәткә төшереп, кагазга төшереп, шуннан соң пластилинда ясыйбыз шул образны. Аннан соң кагазда төшерәбез. Оештыручылар сүзләренчә, балаларны Милләт лагерына бирергә теләгән әти-әниләр саны 100дән артып киткән булган. Беренче тапкыр уздырыла торган җәйләү өчен бу бик яхшы күрсәткеч. Бер атналык смена 8000 сумга төшә. Мөмкинлекләре шикләнгән, әнисе яисә әтисе булмаган балалар да бар монда. Алар инде бушлай ял итә. Ризыкка килгәндә бөтенесе 100% хәләл. Шуңа күрә балаларын ислам рухында тәрбияләргә тырыша торган әти-әниләрнең күңеле тыныч булсын. Безнең инде төп максат ул рухи яктан да, физик яктан да сәламәт милләт тәрбияләү. Төп бурыч шул дип куябыз. Монда яхшы вожатыйлар җыйдык, без аларны милли лидерлар дип атыйбыз, милләт лидерлары. Милләт лидерлар үзләре фән магистрлары, төрле проектлар язган, фәнни хезмәтләр язган кешеләр. Шуңа күрә монда безнең балалар аларда үрнәк табырга тиешләр. Безнең лидерлар һәрвакыт аларга булышырга әзерләр. Милләт җәйләвен ачу тантанасына Казан һәм Болгардан гына түгел, Франциядән дә кунаклар килгән иде. Россия турында язучы бу ханым тиз арада татар җырында өйрәнеп алган. Аны балаларга җырлап та күрсәтте. Ярдәм мәчете имам хатибы да үзенең теләкләрен җиткерде. Бу урында гыйлем алыгыз, башкаларга да сөйләрсез, иншалла, инде бу яхшы традициягә әйләнер безнең ярдәм фондының бу җирлектә лагерь башка чараларны үткәрү. Менә без бу балалар белән инде айдан артык багалашып тордык, әтиәниләр белән. Балалар сезгә монда ошыймы? Менә бит. Сәлам Болгар, яшьләр, милләтчеләр. Һәммәбезне күрәм шат бүген. Тамырларга кайту, якты көннәр, бер болытта капламый күгән татарларның, безнең милләтнең. Милләт лагерында игътибарны җәлеп иткән тагын бер әйбер, балалар чатырларда яшәсәләр дә, бу чатырлар гади чатырлардан күпкә уңайлырак. Җәйләүдә урамнар да бар. Әйтик, Миркасим Госманов, Мөштәри урамнары, кыскасы саф һавада. Борынгы Болгар җирендә бу сабыйлар яңа дуслар да таба, ана телендә камилләштерә, төрек һәм гарәп телләрендә үзләштерә. Җәйге ял моннан да файдалырак була аламы?